Xayrli kech, hurmatli radio tinglovchilarimiz. Soat 9:07 boshqalabız Qozonda. Ikkinchi shekdan ikkinchi shekka deganda sahnadash topshiruvni ali studiyada o'tirib qo'noqlar shoqiram, ali mana shulay ko'zgina ikkovgina oralashasi kela. Bugunda qonog'im bilan naqta shulay ishlar biz studiyamizning qonog'i Jirshi Elvina. Xayrli kech, Maturqayim. Xayrli kech, Aygul. Xayrli kech, hurmatli radio tinglovchilar deb istab qo'ying. Ayga barig'izga da. Men tegi hozir sening bilan oralashqa, sening bilan qolgan shekilligina bo'ldim. Yo'q, Elvina bizni bek ko'p tinglovchimiz, tomoshabimiz tinglaydi ham qorilarda. Bulg'arradio.com saytida onlayn translyatsiyani qori olasiz. Do'stlar, shulay o'g'inda siz eshitasiz, tinglaysiz bizni radio to'lqinlar osha kuzatirga mumkin. Agarda qo'llarim mumkinlik bo'lsa, men belgili Bulg'ar radiosi akkauntidan to'g'ri efirni da tutaштыraman Instagramdan. Har boshasida qarab kuzatib borig'iz. Bulg'ar radiosining rasmiy tarkibida VKontakteda post o'rnashtirildi do'stlar. So'rovlaringiz bo'lsa, aytir fikrlaringiz bo'lsa, rahmetingiz yozig'iz ham to'g'ri efirda biz ishlaymiz. To'g'ridan-to'g'ri translyatsiya bor do'stlar. To'g'ri efirda teritoshqa Elvina bugun jirlayashaq. Har vaqtdag'icha biz bu eksperimentni bir qoyada chetga olib qo'ymadik. Hamda jirli olgan jirchi, tovushi bo'lgan jirchi ol jirlarga tegish. Shaxsan men naqta shulay o'ylayman. Solqinlikda bor senda, kuzatila ol chetdan qarab turganda. Lekin men seni yaqindan bilganga birda olay deb aytmas edim. Shin barliqda Elvina ul ko'pga nishga ko'ngilli, ko'pga xishchan. Шулаймы, әллә мин ялгышаммы, Элвина? Юк, сен бик дөрес сөйлисең. Миңа инде аны сиңгә түгел, Айгөл бик күп кеше әйтә, шундый усал хатын-кыз дип инде каты күзлерәк дип. Алай дисәм, күземдә инде теге зәңгәр су төсле кебек индеме? Бардыр инде миңа калса, ул нидедер бу тормышка карата защита дейбез инде без аны урысча. Саклык чарасы. Әйе, шулайдыр инде ул. Аннан соң таләпчән мин. Үземә дә таләпчән, аннан соң башкаларга да бик таләпчән, балама да бик таләпчән. Башта сүгәм, аннан утырып җылыйм җәлләп шул кешене. Менә шундыйрак инде мин. Туры сүзле, әмма дә ләкин үзем шын йөрәгемнән яраткан кешеләремә генә. Чөнки ул бит инде теге турысын әйткәндә син бар җаныңны биреп әйтәсең. Ул бит инде энергетика үзенә күрә. Шуңа күрә мин бары тик аларга гына турысын әйтеп һәм турысын әйтеп тик үпкәләтер өчен түгел, бары тик яхшылык ягыннан гына әйтергә мөмкинмен. Туры сүзле кешеләргә бу тормышта яшәргә авырмы икән, җиңелме икән, ничек уйлыйсың? Менә үзеңнән чыгып, ничек әйтә аласың? Кирәкме менә мондый кешегә? Гомумән кешеләргә туры сүзле булу кирәкме ул? Беләсең, менә кайвакыт шундый вакытлар була, үземне сүгәм. Ник шунда әзрәк телемне тыеп тормадым икән? Миңа кирәк идеме соң дип инде. Шуңа мин гомумән кешеләргә теге үземне фикеремне юлларга яратмыйм. Теге әйтәбез бит инде авырчакларда килергә тырышам. Әмма дәлек менә шулай эшлә дип өйрәтеп утырга яратмыйм. Ә менә якын кешемә әйтәм дә кайвакыт аңламыйлар менә. Кайвакыт аңлап бетерми. Аннан соң бәлки вакыт узганнан соң алар теге аңлыйлар торганнардыр инде менә мин теге начар яктан түгел, бары тик яхшы яктан гына әйткәнемне. Ә менә тормыш кешене үзгәртә дип әйтәләр, Элвина. Бәлки менә тормышның ниндидер ситуациясе, яисә ниндидер очраклары, синдә ниндидер сыйфатларны юк итмәдеме? Менә шундый берәр сыйфатны әйтә алмыйсыңмы безгә? Менә тормыш менә үзгәртте, менә шул сыйфатым бар иде, хәзер юк инде дип әйтә аласыңмы? Беләсең, менә мин кайвакыт бик күп китаплар укыйбыз бит инде хәзер инде бик күп интернет челтәрләрендә дә язалар, менә вакыт узган саен, кеше тәҗрибәләр алган саен бит инде ничектер акыллана. Барыбер миңа калса, менә 100%-ка алып бетереп булмый менә. Барыбер ашыгасың да, ялгышасың да, барыбер инде. Менә нәрсәне эшләмәс идем. Әзрәк кенә мин ритмны үзгәрттем диясем килә. Мин бик каты ашыгайдым элек. Хәзер әзрәк ритмны үзгәрттем. Әзрәк уйланыбрак торам, аннан соң әзрәк читтәрәк карыйм. Бу зирәклек барлыкка килгән дигәнне аңлата торгандыр инде. Шулайдыр, әйе. Тыңлаучыбыз шалтыратабыз, туры эфирда 570-52, туры эфирның телефон номеры. Исәнмесез, хәерле кич. Исәнмесез. Хөрмәтле кунаклар, сорауларым бар иде. Менә Элвина әйтегез, сезнең исемегез нәрсәне аңлата? Менә минем сеңлемнең дә исеме Элвина. Исемегез бик матур, сүзегез дә бик чибәр. Бик зур рәхмәт. Нәрсәдә менә теге сез ник мәгънәсе?
niçik minnet äýmek näsinde. Tagam sorawıgys. Hem ikinci sıraw ilginiz aýtgan idiňiz öster ortunda üzüňiz gene oturarak gurkasyz. Mene niga olayım? Hem üçüncü sıraw meýtip gitdiňiz siz gaýda tutugyz indi niçe ýaş sizge hem semýagyz turunda söýlep gitdiňiz. Rahmet. Rahmet. Amin, amin, rahmat sizge de. Rahmet, Виктор, rahmet. Mene konkret kişilerni yaratam men. Tuttu sırawın aldan hazırlap qoýgan dostlar, sırawlaryňyz bolsa şolturatygyz. Elvina, ismiň näme? Bu isim indi musulman ismi tugul, bu grek biz ana greklar ismi hem närseni anlata. Bu onun magnasy ikiге bölüne. Sözü ikiге bölüne. Частичка народа дип biz ana urusça aýtmaşly. Bu il hem halykka mene şunday il için, halyk için ýaşaý turgan kişi diп aýtyk biz ana. Mene şunu anlata. Ondan soň istel ortunda oturga gurukmyn men. Özüm gene oturup oşy almaym. Mene şunday eber bar menim. Bilmem. Mene gene bolsaň oşamysyňmy? Oşy mene özüm gene bolsa oşy almaym. Menim bilen oturup oşamasalar da ide kişi bolsa oşy alam. Mene özüm galyp özüm gene oşy almaym. Mene maksimum nerse oşy alam, ol birer yogurt alıp oşy alam men. Ya mandarin alıp oşy alam. Mene oşarga pişirip oşarga jyldyp oşy almaym. Anlaşıldı. Hazır kerekde tuguldur indi. Saat 9 tolup ketdi. Oşa turunda söýleşmeýiz. Elvina, mene men de radioda işläp oturganda biz betinde gadatda özübüz gene oturabız. Bir kişi bulmy studiýada, taňlawçylar barmy eken, ýokmy eken dep oýlap goýam men. Mene men de özüm gene studiýada oturganda hiç kine de mene dert uyanmay. Studiýada kişi köp bolganda şu kadar rahat ki, mene senin şekilde ýakşy jyrşy kelgende men söýleşdirip gene otura almaym, bilesigmi sen şunu? Menim jyrlatasym kile. Aýdyňyz, şyrly. Mümkin bolsa sen mikrofonni alıp jyrlarga äzirlen hürmetli radio taňlawçylarybız. Bizning topşyrygybız turdan tura efirde bara. Hem topşyrygybız barışynda Elvina tere tawuşga jyrly. Rahim etip gory olasyz bulgarradio.com saýty oşa. Uzak gittim dostlar, görüşüni Saladım min günün saati Jırlarımda mile artırmışım Jırlarımda ihlas halati Salam siňa da birge bolsun äli uýubuz Salam siňa da Hoşul eýde birge jırlybız Salam siňa da birge bolsun äli uýubuz Salam siňa da hoşul eýde birge jırlybız Sizning alkyşaly garaşygyz ýakynaytyrlygyrak arana Yaşav rahat kaderlerin bilip Yaratıp yaşik biz dünyada Birgelep aygın Salam siňa da birge bolsun äli uýubuz Salam siňa da hoşul eýde birge jyrlybız Yarda alsam köňe bulutları Diýe kalsa eger yerdeme Her qaysygyz kabul etip alsın Jan jylymny ýürek selamet Birgelep Salam siňa da birge bolsun äli uýubuz Salam siňa da hoşul eýde birge jyrlybız Salam siňa da birge bolsun äli uýubuz Salam siňa
сиңа да ушул айда бергә җырлыйбыз. Ушул айда бергә җырлыйбыз. Рәхметегез сездә кушылыгыз Былгар радио.ком сайты аша карый аласыз. Сорауларыгыз булса рәхметегез шалтырата аласыз. Бу җырың яңа җырларыңның берсеме? Әйе. Авторларын әйтеп узык, мөмкин булса. Ой, білесің, мен соңғы арада дебенде міне концертлар куя башлаганнан бирле бик еш кына Ривал Хисматуллин белән эшлим. Бу инде композитор һәм сүзләрен бик еш кына Айгөл Валиуллина иҗат итә. Алар белән шуның кадәр җиңел эшләве. Менә нәрсә кирәк? Кайчан төнләме, иртә беләнме, төне буе йокламаска мөмкинләр алар. Алар бик иҗади кешеләрне шундый. Шуңа күрә алар белән бик җайлы. Уртак тел табырга да бик җайлы алар белән. Һәм менә бу җыр шулай аларныкы бу елга менә концерт узып киткән иде. Менә шушы җыр белән ачып җибәрдек без бу елга концертны. Ул шундыйрак инде әзрәк джазовый стильдә дип әйтик инде без аны. Бу синең стилиңдә. Синең стилиң һәм инде бу бик дәртле җыр. Гадәттә Эльвинаны дәртле җырлар белән бик еш куандырасың дип әйтмәс идем мен тыңлаучыларны, тамашачыларны. Бу юлы инде концерт программаң турында сөйләшербез. Реклама вакыты килеп җитте. Эльвина кызганыч. Без реклама тыңлап алганнан соң хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз тагын кайтырбыз. Безнең белән бергә калыгыз. Сорауларыгыз булса шулай яза торыгыз һәм шалтыратыгыз. Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Тапшырыбызны дәвам иттерәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, 9:22 минут булган. Без әле концерт турында сөйләшә башладык. Синең беренче концертың ел концерты исеменә лаек булган программаны караган насыйп булды, икенчесен дә караган насыйп булды. Аллага шөкер, зәвык, нәзакәтлелек, профессионаллык санап китсәң, мөмкин бөтен яхшы сыйфатларны санарга, бәлки аның нечкәлекләрен, җитешмәгән якларын син үзең генә күргәнсеңдер. Караганнар да, хәтта татар эстрадасында кайнаган кешеләр дә бернинди җитешсезлек күрмәдек. Монда югары дәрәҗәдәге концертның әле булганы юк иде дип, менә шулай тел шартлатып чыгып киттеләр. Бу чыннан да югары дәрәҗә иде. Умма син менә шушы үзең башкарган эштән канәгать калдыңмы? Мен беләсеңме, канагать дөресен әйткәндә, беренче концерттан соң мен бүтәнләй менә шундый нидер бер ике атна шундый нидер бер атмосферада яшадым. Аңлый алмыйм. Шалтырату килә, бик күп шалтыратулар, язалар. Мин гомумән критика көттем. Менә мине сүгерләр инде аңламадылар. Менә миңа бер сүз килмәде. Халык бу концертны көткән булган икән бит. Нәкъ шундый концертны көткән булган Эльвина. Менә минем өчен мин шуның хәтлек рәхмәтлемен. Менә инде икенче концертка ул гомумән ул бөтенләй башка төрле концерт иде. Бәлки анда әйтүләр дә булды. Менә беренче концертта бит декорациялар алып чыктылар, китерделәр. Аннары аның вакыт буенча да ул узаграк иде. Икенче концерт гомумән башка төрле. Ул эстрада, ул биюләр белән, анда бию җырлары бик күп иде бит инде. Һәр вакытта үзеңне бит төрле яктан күрсәтәсе килә. Бер яктан гына түгел. Менә беренче концертта мин үземне булай дип тә күрсәттем, тегеләй дә. Гомумән үземә характеристика бирдем. Хәзер инде аерым менә һәрбер сыйфатны аерым күрсәтәсе килә. Менә шуны халык аңлар микән, аңлады микән диясем килә. Һичшиксез аңлагандыр. Инде беренче концертыннан соң хәтта шундый сүз дә чыкты. Мин синең концертың турында үземнең фикерләремне әйткәннән соң, хәтта социальләргә язып илгәннән соң, яхшы фикерне әйткәч, аның акчасы белән әллә нинди концертлар эшләргә булыр иде дигән менә шундый фикерләр язучылар булды. Бу урында инде мин сине якларга теләп түгел, бары тик үз фикеремне дәлилләргә теләп, үз сүземдә тордым, чөнки эстрадада инде син бер ел гына түгел идең, 10 ел. 10 ел узганнан соң Эльвина концерт куйды. Ул 1 елдан соң да түгел, 2 елдан соң да түгел, 10 ел булсаң да сольный концертың менә нәкъ узган ел гына, 3нче ел гына булды. Дибәйтеге 16нчы елда гына. Акчасы бар дип мен әйтәм, Эльвина бердә ел сайын концерт шапылдатмады. Сыйфат үстендә эшләгән җырчы нәкъ шулай эшләргә тиеш дип мин үз фикеремне әйттем. Сәбәбе чыннан да шулаймы? Ник сорыйм мин бу сорауны менә 10 ел. Нигә? Синең бит инде акчаң әле 10 елдан соң барлыкка килмәгән. Ул бит инде моңарчы да булган. Акчага гына бәйле түгел бит мондай концерт эшләү. Юк. Әлбәттә, Айгөл, мин дөрес булмас иде әгәр дә әйтсәм, акчада гына эш түгел дип.
Әйтсәм, ул дөрес булмый, чөнки без аны барыбыз да аңлыйбыз. Хәзерге дөньяны, хәзерге вакытта акчасы берни дә эшләп булмый. Чөнки проблема ул минем акчам бар да, менә әйдә бөтенесен шул бернигә куйыйк инде концертка, шапылдатыйк, теге бөтен бар бит, теге бөтен алтыннарын киеп чыга торган хатын-кызлар кебек. Шигән шикелле. Алай түгел. Менә чөнки безнең шундый концерт заллар юк, мәсәлән. Махсус тагын ут куйырга кирәк. Дополнительно дип әйтгәндәйме, звукорежиссерлар белән эшләргә кирәк, сәхнәне зурайтырга кирәк, чөнки безнең юк шундый сәхнә. Менә мин теләгәнчә, менә мин ничек күрәм үзем программаны, булдырып булмый. Шуңа күрә безгә алырга туры килде башка әйберләрдә. Сиңа Татарстанда сәхнә юк, сиңа тар дип әйтмәкче буласың инде. Тар түгел, возможностьлар юк, мөмкинлекләре юк. Аны мин генә түгел, ул фикер минеке генә түгел, дөресен генә әйткәндә. Шуңа күрә без бирдек, шуңа күрә без аның турында сөйләмәдек тә халыкка. Менә ул акча мәсьәләсе чыккан күрә генә мин хәзер әйтәм. Ни өчен концерт куймадым? Чөнки мин үзем моңа әле әзер түгел идем, тупланып бетмәгән идем. Чөнки фикерләрне туплап бетерергә кирәк, җырларны туплап бетерергә кирәк. Ул бит теге җырлар күп ул. Шыкта җырла, бит җырлап кына булмый. Ул бит син үзең дә үсәргә тиеш, аннары син үзең дә халыкка эштәлек китергә тиеш. Әйе, син бит үзең ышанырга тиеш, син халыкка әйткән сүзеңә үзең ышанырга тиеш. Сиңа язып бирәләр, сценарийны язып та бирергә мөмкинләр. Син аны өйрәнергә дә мөмкинсең, әмма дә ләкин син аны үзең аркылы үтәргә тиеш барысында. Әйдә үзең аркылы үткәреп тагын бер җыр белән куандыр әле безне. Әйдә, мөмкин булса. Бу җырны интернет шелтәрендә бик күп сораганнар иде, шуңа күрә бу җырны җырларга булдым мин бүген. Рибар Хисматуллин иҗат иткән җыр Айгөл Вәлиуллин белән. Нәрсә булыр әгәр синнән миңа кадәр юлларымны буран капласа? Нәрсә булыр әгәр уйларга да хәтәр синең җаның мине тапмаса? Нәрсә булыр белмим, синең белән гөлмин, синең белән бергә янармын. Нәрсә булыр димә, алдан юрау нигә, мин кайдан да сине табармын. Нәрсә булыр икән, хыял минем җилкән, җилләремә каршы тормаса? Сөю чагыннан, минем кочагымнан шулук җилләр сине урласа? Нәрсә булыр белмим, синең белән гөлмин, синең белән бергә янармын. Нәрсә булыр димә, алдан юрау нигә, мин кайдан да сине табармын. Нәрсә булыр белмим, синең белән гөлмин, синең белән бергә янармын. Нәрсә булыр димә, алдан юрау нигә, мин кайдан да сине табармын. Нәрсә булыр җаным, ата алмас таңым, караңгылык басса дөньясы. Синсез көннәремнән, синсез төннәремнән, Ходай үзе безне сакласын. Нәрсә булыр белмим, синең белән гөлмин, синең белән бергә янармын. Нәрсә булыр димә, алдан юрау нигә, мин кайдан да сине табармын. Нәрсә булыр белмим, синең белән гөлмин, синең белән бергә янармын. Нәрсә булыр димә, алдан юрау нигә, мин кайдан да сине табармын. Сине табармын.
рәхмәт җырың өчен беренчедән. Бик зур рәхмәт. Бик шул кадәр хисле башкару булды бу. Рәхмәт. Бик хисле тыңлаучыларыбызга да ошагандыр дип уйлыйм. Хәерле кич Айгөл һәм Эльвина дип яза Фәннур исемле тыңлаучыбыз. Күптәннән миндә бер сорау бар дигән. Турыдан-туры әйтәм, радиода бер тапшыруда Эльвинага авыл клубларында концертлар бирәсеңме дип сорадылар. Без инде өлешчә бу сорауга җавап бирде булып чыгаймы? Ул җавабында булай диде. Караңгы авыл клубына килсә дә аны йотлыгып тыңлыйлар. Ә спецэффектларга сылтаган җырчы димәк таланты юк дигән сүз. Бу минем фикер. Сорау турыдан, әмма тәнкыйть кирәк нәрсә, хөрмәт белән Фәннур дигән. Нәрсә дип җавап бирерсең буга? Беләсезме нәрсә? Бу бит монда эш спецэффектта гына түгел, әлбәттә без менә эшләгән программаны тулаем күрсәтергә телибез. Бу бит минем белән эшләгән мастерларга дип әйтик, аларга да бит үзләренең эшләрен матур итеп, тулаем күрсәтәсе килә. Бу бит инде алар күпме көч куйганнар. Аларда уңай карыйсылар килә бу эшкә. Шул, аннан соң миңа калса ул авылдан авылга йөрү, дөресен әйткәндә, дөрес түгелдер дип уйлыйм мин. Артистның. Көткән идем бу фикерне синнән, нигә дөрес түгел? Нигә дөрес түгел? Бар тамашачы да Казанга килеп бетә алмый бит. Бар бит районнар. Район. Районда бик зур матур мәдәният йортлары төзелә. Әгәр дә без телне саклап калырга телибез икән, моның безнең бит инде председательләр бар, әйбит, главалар бар. Нишләп соң менә берәр ничек тә булса бу проблеманы шиша алмыйлар алар. Менә халыкны алып килергә мәдәният йортына, безнең районга, нишләп соң без авылга килергә тиеш? Берәр автобуслармы шунда менә. Яхшы, шушыннан чыгып сорау, син кайсы районга чыкканың бар концерт белән алайса? Минем юк, мин сольный концерт белән чыккан юк. Минем бар тик менә татарча салан кебек концертлар белән шундый проект, катнаш концертлар белән чыкканым бар. Мин гомумән, мин бит әле ничек әйтим? Минем әле тәҗрибәм бик аз. Шул кадәр тәнкыйтькә, юк, шул кадәр таләпчән булмыйлар инде үзеңгә дип әйтәсем килә минем Эльвина, чөнки бу сорау миндә дә бар. Эльвина Казанда бер көн концерт куясың син, бер көн Казанда бер көн концерт. Пирамида концертлар залы, ул бөтен тамашачыны да, Эльвинаны күрергә теләгән бөтен тамашачыны да беренчедән сыйдыра алмый. Нигә ул 2 көн түгел? Сыйдырала, нишләп сыйдыра алмый? Әлегә сыйдырала, диясем килә. Ләкин бәлки берничә елдан сыйдыра алмас, ул вакытта 2 көн куярбыз. Барасы килеп калган тамашачылар бардыр, барыбер, минем уйлавымча. Беләсеңме, без аны уйладык, әллә бәлки 2 көн куярга микән дип тә уйлаган булды. Ничек сиңа дөресен әйтим соң? Монда бит без бит инде аңлыйбыз. Мин аңлыйм, миңа синең җавабың кирәк. Менә аренда дигән әйберләр дә бар. Чыгымнары бик күп аның, шуңа күрә әлегә 2 көн булдырып булмый. Әгәр дә инде менә халык җыелса, әгәр дә инде менә хәзер киләбез менә. Бөтен радио тыңлаучылар хәзер вәгъдә итәләр, 10 тәйсәләр киләбез дип. Әлбәттә без куябыз. Без 5 көн куя алабыз, 10 көн куя алабыз. Проблема анда юк. Бар тик сез килегез, без сезгә көн сайын газ куярга да риза. Булай гадәттә сине менә шундый катнаш концертларда күрергә мөмкин, әйеме? Катнаш концертларда. Әлбәттә. Күрергә мөмкин дигәннән, менә әле генә үзебез дә сөйләштек. Күптән күргән юк инде сине дидем, син күптән күргән түгел, әле генә күрдек штыгыш дисен. Дип әйттең, бу социаль челтәрләр белән бәйле билгеле. Без һәркемнең тормышы белән күзәтеп барабыз, һәркемнең тормышы белән кызыксынып барабыз. Хәзер шундый шур барганда социаль челтәрләр ярдәмендә популярлыкны арттыру өстендә эш барганда, күбәйгән вакытта, еш кулланыла торган вакытта син киресенчә читләштең. Менә мин моның сәбәбен белергә телим. Син бәлки чыгып та китмәгәнсеңдер, күренә ара-тирә син анда матур фикерләр язып куясың. Бу читләшүнең сәбәбе нәрсәдә? Социаль челтәрләрне кирәксез санаудамы? Әллә инде бераз арып китүдәме, күз тиюдәме? Нәрсәдә? Анлатып бирәл мөмкин булса. Әллә беләсеңме, читлиләрме сине? Ярамый дип әйтәләрме сиңа? Беләсеңме нәрсәдә эш? Һәр вакыт үзең беренчедән мин фотога төшәргә яратмыйм. Аның өчен бит әле ул фотога төшәргә кирәк. Челтәргә, ул Instagram челтәренә нәрсәләр языр өчен. Аннан мин фотосессия ясарга яратмыйм.
Мен прям мәжбүри мен ул фотосессияларны күчерә барам. Менә дөрес шулай яратмыйм мен фотога төшәргә. Аннан соң һаман теге элегрәк инде менә ул ничектер селфиларда төшеп куелган бит инде. Менә мин аларны карадым да, менә берничә ел элек булган фотографиялар. Менә нәрсәгә куелганмын инде мин моны. Менә нәрсә аңлатырга теләгәнмен икән мин бу фото белән дигән. Менә ул бит миңа гына кызык, ул башкаларга бәлки кызык та түгелдер. Эльвина, синең тормышында шундый бер зур ниндидер күчәреннән әйләнеш булган, әйме? Һәм шушы әйләнештә Минем хәзер шуның кадәр, минем шуның кадәр менә бар атлаганымны күрсәтәсем килми. Чөнки шуның кадәр күп була да күп сөйлиләр инде бит. Аннан соң менә узган тормыш дип алык иде. Узган минем теге дой после була бит. Менә минем дә шулай әзрәк кияүгә кадәр һәм кияүдән соң менә шулай иштер аерылды тормышым. Шуны кадәр күрсәтәсем килми. Әйдә мин Белмичә торсыннар әле дигән кебек. Юк, беләсеңме нәрсә? Бу менә мәсәлән, мин быелгы концертымнан сиздем, моның тормышында, Эльвинаның тормышында шуннан да ниндидер бер зур үзгәреш булган, переворот дип әйтик, әйме? Бу зирәкләнүгә дә кагыла, бу бәлки ниндидер бер стресста кичергәнсеңдер, бәлки башкадыр сәбәбе. Яхшы, ансы мөһим түгел. Эльвинаның менә Нәрсәдә шулай әйтә аласың синен? Әйт әле. Беләсеңме, тыңлаучыларга син югары дәрәҗәдәге менә югары сәнгать дәрәҗәсендә тамаша бүләк иттең. Һәм менә бу юлы да тавышка, сәхнә бизәлешенә мин шаккатып сокланып утырдым. Бер генә дә тел тидерлек түгел иде. Һәм менә бу үзгәреш алдагы концертыңда һәм хәзерге концертыңда ул үзгәреш сизелде һәм син аны хәтта сәхнәдә дә әйттең. Юк, нәрсәдә сизелде? Менә текстлардамы, җырдамы? Җырларда сизелә. Мин бит инде радиода эшләүче буларак, мин күбрәк җырларга игътибар итәм. Җырларда тема, җырларда шул ук ничек дип әйтик, җырларны тәкъдим итү. Синең быелгы җырларың бию белән тәкъдим ителде. Бу юкка гына түгел, димәк, җырчының күңеле очына, талпына, бер урында басып торасы килми, бер урында басып торган Эльвина, басып җырлап торган, чәчләре җилфердәп басып җырлап торган Эльвина юк. Аның күңеле оча. Әйе. Аннан соң беләсеңме, нәрсәгә шундый үзгәрешләр булды. Быел бит әле без концертка әзерләнгәндә мин ярты ел буе Мәскәүдән Казанга йөрдем. Ни өчен? Чөнки концертның 10-га якын җырының аранжировкасын мәскәүлеләр эшләде быел. Алар яна барасың да, аларда гомумән башка атмосфера, аларда эстрада караш бөтенләй башка. Һәм ничектер менә алардан шушы энергетиканы алып кайтасың да, менә син дә үзеңнең татар эстрадасына шуны ничектер менә кертәсе килә. Димәк, монда йомылып басылып ята татар эстрадасы йолдызлары дип әйтәсең килә. Менә әйе, бөтенесе шунда бар. Әллә бөтенесен җыеп алып барганмысың шунда. Менә юк, ул беләсең, үзеңә һәрбер кеше үзенә нәрсә кирәк, шуны табадыр ул. Аннан соң бәлки үзгәреш җилендә, менә шуны әйтмәкче, үзгәреш җилендә. Аннан соң битеме, анда без мәскәүләр белән эшлибез. Анда быел үзгәреш җилендә биючеләр дә мәскәүнекеләр, башкача карыйсың. Сәхнә артында ничек анда гомумән сәхнә артында ничек эшлиләр? Күпме кеше, күпме анда андагы организацион моментлар бик көчле. Һәм менә минем дә шуны булдырасым килә. Шуның белән канатландың. Әйе, менә миндә дә шуны булдырасым килә. Менә ничек ул туры килде менә минем концертларыма былтыр да. Менә һәм соңгысы да дип әйтик инде. Соңгысы булмасын инде. Крайний дибез инде без аны урысча әйтмәшле. Менә анда да алардан карап, менә чөнки менә Ирсигә дә әйттем, Ирсия Бәдретдинова катнашты бу концертта. Менә Эльвин мин безнең концертларны ул әйтмәде конкрет исемнәрен, менә кайбер кешеләрне менә шунда китереп күрсәтер идем, менә синең сәхнә артында ничек эшләргә кирәк концертларны дип. Чөнки безнең сәхнә артында шундый атмосфера, менә бер кеше кычкырмый, бер нинди ыгы-зыгы юк. Һәрбер кешенең эше бүленгән, һәр кеше үз эшен генә эшли һәм үз эше өчен генә җавап бирә. Менә шундый. Аңлатып бирә алдың. Рәхмәт. Тыңлаучыларыбыз да кабул иткәннәрдер әлеге җавапны. Эльвина, хәзер безнең дулкыннарыбызда реклама вакыты. Рекламадан соң
Жырлыйбызмы? Жырлыйбызмы? Әйдә, жырлап үткәрик әлеге кичне, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Дулкыннарыбызда реклама, ул бик тиз узып китәчәк, ул арада Эльвина җырларга әзерләнә. Безнең белән булыгыз. Сәхнәдәш, сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Йөрәгем ашкышы сал әле ушыма сабыр ет йөрәгем ярсыма борчылма алдыңда ялгышым мин сиңа тапшырдым син генә ашкында офыкка атылдың Алдыңда ялгызым назларың юксына Синдейлер санаулы Синдейлер юксыма Гомерем үтә битем сынып жылыңа Сагышым урады Мин шушы жырыма Бар dünyam o'zgarar yaratam diyuda Jırlıyman sağışta Jırlıyman kiyuda Biz uzgan izlerini Ayları sürülge Jırlıyman sızılan Jırlıyman suyuda Yazmışta uzmuş yıl Şuşudur kuruşa Sin özlem berdemde Sinsiz yüzleşe Ötkenni sağınıp Sın kanat ağışı Monlardan yazılığa Jırımны bağışlayıp Aldığında yalnızım nazların yuksuna Sindeyler sanavlı Sindeyler yuksuma Ömrüm ütebitim sınıp şılına Sağışım uğradı Min şuşu jırıma Бар dünyam o'zgarar yaradan diyuda Jırlıyman sağışta Jırlıyman kiyuda Suskan izlerini Ayları sürülge Jırlıyman sızlanır Jırlıyman suyuda
Эльвин, үзеңә рәхмәт. Инде хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Безнең тыңлаучыларыбыз бик күп шалтыраталар. Рәхмәт. Мин гомумән Эльвинаны аны гел хиссән җырчы дим. Ул һәрбер һәрбер эмоцияны шул кадәр һәрбер күзәнәкнең менә җын бертеге торган шулай итеп җырлый белә. Безнең тыңлаучыларыбыз бик күп язалар. Эльвина менә әле генә Инстаграмнан да карадым, ВКонтактеда да шалтырату кабул итик әле, мөмкин булса бер тыңлаучыбыз бик күптән көтә. Исәнмесез, хәерле кич. Исәнмесез, хәерле кич Айгөл. Исәнмесез. Исәнмесез. Исәнсез. Айгөлнең сүзләрен ике куллап кабул итәм. Мин дә сезнең хакта Эльвина, бер әйткән фразагыз миңа бик ошамады, Эльвина. Сез авылларга йөреп дөрес түгелдер дип әйтәсез. Әнишәп алай дип әйтәсез. Ни өчен дигәндә, безнең Әлбия апа залыны бик яхшы беләсез. Ул гомер буе авылларга йөрде, авылларга бәйрәм оештырды. Аның килгән концертын күз урынына көтеп алалар иде бөтен кешедә. Бит бөтен кеше Казанга да барып бетә алмый, районнардан, авыллардан, районга да барып бетә алмый бөтен кеше. Кемнең транспорты юк. Аңладык без сезнең фикерегезне. Аңладык фикерегезне, булдымы сорауларыгыз? Рәхмәт. Радио алгыштан тыңлагыз. Менә бу урында мин дә әйтер идем, чөнки Эльвинаның концертын аның барып күрергә кирәк. Шуннан да анда сәхнә бизәлеше ул масштаблы. Анда шул кадәр күп техника эшли, анда шул кадәр күп кеше эшли. Инде без аңлатып китте Эльвина үзе, шуңа күрә Без район бит үстерергә тырышабыз татар эстрадасын, беләсезме? Менә аннан түгел мин Әлфия Панжырларын тыңлыйм. Ул вакытта заманасы шундый булгандыр. Алар беләсезме, ул вакытта аның кадәр күп аппаратура да эстрәп йөрмәгәннәрдер бәлки. Аның кадәр белмим, нәрсә белән бәйледер бу. Без бары тик Алга гына. Хәзер ул вакытта гомумән Казанга килә алмаган инде халык. Хәзер бит инде барыбер дөньялар үзгәрде. Әйдә булай әйтәбез. Менә бу сүзләрне исәптә тотып, киләсе елга концерт программаңны әзерләгәндә районнарга да чыга ала торган итеп эшлә әле син шуны. Шаккатсыннар, менә бит Эльвина да килә дип. Йогла билетлар алсыннар, чират тора. Шулай тырышып Аннан соң менә шунда әйтәсе килә, 17 февраль көнне Пирамида концертлар залында Эльвинаны күрә алачаксыз. Болгар радиосы концертында. Эльвинаны гомумән Болгар радиосы концертларында күрергә мөмкин. Концертка гомумән син бик таләпчән кеше буларак әзерләнгәнсеңдер инде, күптән әзерләнеп куйгансыңдыр инде Эльвина. Нинди җырыңны башкарасың? Бу бит инде безнең Болгар радиосының хитлар җырлар, шуңа күрә хитлар булгач инде иң күп нинди җырны сорыйлар, мин ул инде түзә йөрәк. Шуңа күрә бу җырны башкарга булдым мин. Һәм бу җырны мин үзем дә бик яратам. Менә хөрмәтле тамашачылар, сезне көтеп калабыз. Килми калмагыз, күрми калмагыз, Аллаһ. 17 февраль көнне хөрмәтле радио тыңлаучылар, Болгар радиосы концертында Эльвинаны күрү мөмкинлеге булачак. Эльвина Инстаграмда сорау биргәннәр, хәйрия концертларында катнашамы икән Эльвина дип. Менә туры килгәндә, минем хәйрия концертларында катнашкан булды әлбәттә. Миңа язалар. Әгәр дә минем вакытым бар икән, минем бит инде ул бит әле сәхнәдән башка мин гомумән баламның режимы буенча яшим. Чөнки шуның кадәр күп җиргә йөри ул, аны йөртергә кирәк. Нәрсәләр инвестировать надо диләрме? Киләчәк турында кайгыртасың. Киләчәк турында кайгыртам. Шуңа күрә балам белән йөрергә кирәк. Әлбәттә, минем вакытлар булганда мин барам. Әлбәттә. Мин баш тартмыйм андый концертлардан. Мен сиңа карап гел шаккатым соклана идем. Хатын-кыз я матур гына, я акыллы гына, я уңган гына булырга тиеш бит инде. Анда бөтен сыйфат бер юлы була алмый бер ничектә. Ләкин менә мин әйтер идем, синдә барысы да тупланган. Бу шуннан да хөрмәткә лаек сыйфатлар. Менә синең ул бәлешләрең. Ул айрым тема, аны сөйләп бетерегез. Чөнки Эльвинаның бәлеш ясау осталыгына күпләргә өйрәнергә кирәктер. Инде бит мин мастер-класслар бирдем бит. Әйе, күпме мастер-класслар. Аннан соң әле син чәч тарашка да укыдың, бугаяймы, визажистка да укыдың. Тагын берәр яңа һөнәр үзләштермәдеңме әле? Беләсең, мин гомумән бөтен әйбергә бик таләпчән. Син беләсең инде, ул концертларга карата да, балага карата, игә карата да. Әгәр мин беләсем, нинди сыйфат бар миндә әле. Әйтмичә калдым. Менә минем шундый көннәрем була, менә үтереп бер нәрсә эшлисем килми. Бик сирәк була ул. Менә мин көне буе менә ятырга мөмкинме? Бер нәрсә эшләмәскә. Ул бик сирәк була.
Нәрсә үзләштерергә, менә әлегә нәрсә үзләштерәм. Менә балам мине бит инде инглиз мәктәбендә укый. Әкрен генә аннан өйрәнәм. Ул минем муктышым. Чөнки үпкәли, аның белән сөйләшә алмаганга күрә ул үпкәли. Менә ул нидер яңа сүзләр, яңа ниләр өйрәнеп кайта да, аның белән китап укыйм. Әлегә шушы. Яңадан Яңадан өйрәнәм. Менә инглиз телен өйрәнергә иде инде дигән бер ни бар миндә. Алла бирсә. Алла бирсә. Миңа калса, сиңа бик тә килешер, син чит телдә җырлар башкарырга, ул синең образыңа да туры килә һәм бик рәхәтләнеп тыңлар идек. Миңа авыррак бирелә кебек ул. Әле үсеп җитмәдемме шунда? Сиңа гына шулай тоеладыр. Бер җыр тыңлап алабыз, Эльвина һәм инде безнең вакытыбыз чикле. Әлеге җырны тыңлап алганнан соң синнән тагын бер матур җыр кабул итәрбез, тыңлаучыларыбыз белән саубуллашырга туры килә, без әзерләнә торабыз. Матур җырлар җырлап йөрергә язсын, бик яратабыз. Мондый фикерләр, мондый теләкләр бик күп, Эльвина. Син аннан соң кирип укырсың ВКонтактега һәм җавапларыңны бирерсең, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Без яңа җыр тыңлап алабыз, аннан соң Эльвинага кабат сүз бирербез. Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Табышыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Инде түгәлләр вакыт килеп җиткән, Эльвина, шул кадәр санаулы вакыт, шул кадәр тиз уза, рәхәт кешеләр белән вакыт бик тиз узып китә һәм бик кайтасым килми. Гадәттә безнең тыңлаучылар концертка да килгән дип әйтим инде. Концерт, чөнки бу туры эфирда, җанлы концерт. Туры эфирдан соң да әле бик озак итеп сөйләшеп утырабыз, чөнки сөйләшер темаларыбыз бик күп, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Әлбәттә, сез кемнәрне күрергә телисез, безгә языгыз һәм менә бүгенге тапшырудан Эльвина, син ничектер, ләкин мин бик канәгать калдым. Мин бик җылы булды бүгенге Мин шундый шат атмосфера. идем сине күрергә һәм умән синең тавышыңны үзең генә ишетергә түгел, тыңлаучыларга да ишеттерергә. Рәхмәт. Синең инде тыңлаучыларга әйтер теләкләрең, рәхмәт. Ой, беләсеңме, менә миндә андый вакытлар бик сирәк була. Күңел тыныч вакытлар. Шуңа күрә мин һәрберегезгә, дусларым, мине хөрмәт иткән, иҗатымны хөрмәт иткән барлык тамашачыма күңел тынычлыгы телисем килә. Күңелләр тыныч булсын, иң мөһиме. Сәламәт булыгыз, узын гомерле булыгыз, күрешеп яшәргә насыйп булсын. Мине канатландырып торганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Теләкләрегез өчен үзегезгә 1000 кат әйләнеп кайтсын шул теләкләр. Исән сау булыйк, киләсе күрешүләргә кадәр. Алла бирсә, киләсе күрешүбез 17 февраль көнне. Yaratып yaşarga kilgandir Yaşavish shihanda bik rahat Turmushni shar'ida darada Yaqinlar to'dirgan muhabbat birgalab Yotdi nur darada Yaratib jonadir Hırsımı yatsımı hislarini anladir Qalqınday dirləsin görüləsin Yaşık biz dünyаны yaradıp Yandı nur darratıp Yaradıp janadıp Hırsımı yatsımı hislerini anladıp Qalqınday dirləsin görüləsin Yaşık biz dünyаны Yaşarga kilgan biz Giderga dünyani gülşaşar Yaratib yaşında yaşnasan Ömür qilib bulur ruh kiylashar Ayda kız birga qo'shilib sirlaymiz Yaqtidir darratib Yaratib jannatib Hizmi yatsimi hislarni anladim Yolqinday dirlasin Dirlasin görülesin Yaşık biz dünyani yaradım Bizi rahmetler gibi çakırmadığımız için Bunu yaşıraşılar yaşıra bulup dursun dedim
yıldızday balkırga Yanarga birilgen bu ömür Bulgandı özgerdi düzedu Soň tügel bir kayşan soň tügel Yaktan or tarafta yaratıp şana